Октанышта Башкортстандагы татар оешмалары җитәкчеләре белән очрашу узды. Милләт җыенында кабул ителгән татарлар гамәл стратегиясе һәм аны тормышка ашыру юллары турында фикер алыштылар. Бу җәһәттән Октаныш районы тәҗрибәсе үрнәк итеп китерелде. Татарстан премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шайхразиев әлеге стратегияның милләт язмышындагы әһәмиятен бәяләде. Татар оешмалары җитәкчеләренең шушы документка таянып эшчәнлек алып бару мөһимлеген билгеләп үтте. Шуңа күрә Октаныш җирендә хәзер монда Уфа хәтле 200 километр дип әйтергә була, Казанга хәтле 400 километр, ләкин бу Татарстанның иң матур җирләренең берсе. Кояш та бит Татарстанда Октаныш җиреннән чыга башлый. Башкортстаннан килгән кардәшләребез Октаныштагы милли мөхит белән таныштылар. Дәүләт статусында яшәүче күп еллык тарихы булган Агыйдел җыр һәм бию ансамбленең сөн буе татарлары хореографик композициясен карадылар. Октаныштагы әсәрләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатында булып, уку йорты эшчәнлеге белән якыннан таныштылар. Үзебезнең татарлыгыбызны саклап, милләтебезне саклап, татар дөньясына без шәхесләр биргә тиеш дигән максат куеп эшләйбез. Бу көндә безнең республикада бердәнбер республика значение гуманитар гимназия эшләп килә. Октаныш гуманитар гимназиясында 70 бала белем ала. Анда инде безнең Россиянең төрле регионнарыннан балалар белем алалар. Оренбургтан, Башкортстаннан бик күп балалар укый безнең Самара, Магнитогорск, республиканың башка районнан белем алалар, тайсалар бик сәләтле балалар инде бу көндә ул мәктәпнең миссиясе татар дөньясына олы шәхесләр бирү, тәрбияләү, үстерү, белем бирү. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров Татарстаннан читтә яшәүче татар балаларын гимназиядә укыту, бүләк лагерында җәйге юлларын оештыру мөмкинлекләре турында сөйләде. Октаныштагы милли мөхитне кунаклар югары бәяләде. Чынлап та эшләгән җирдә милләт нәрсәләр булдырып була икән. Октанышлыларның каршы алулары, аларның бүтән җирдә матур иттереп татарча сөйләшүләре менә әле гимназиягә килеп кердек. Укучыларның матур иттереп исәнмесез дип торулары, һәрберсенең үз постында җавап бирергә әзер торулары безне сокландырды. Башкортстаныбызга күрше генә булган җирдә шул тиклем искиткеч матур алга китеш күрдем мин. Чөнки мин үзем чыгышым буенча Краснокама районыннан Октанышның утларына карый гына үскән кеше. Шуңа күрә шушында, шушы җирлектәге матур үзгәрешләрне күреп бик нык сокландым. Бигрәк тә менә шушы тәрбияләргә, телебезне үстерүгә нигезләнгән менә шушы эшләр искиткеч матур тәэсир калдыра. Кунаклар гимназиядәге легендар җырчы Әлфия Авзава музеенда яратып карадылар. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы мәгълүмат үзәге.